Сәлем бөтәгезгә Айык авыл проекты секторында һәм хәлетле яшьләрне асыклау максатында Әбиел туган ерем дигән конкурс оештырдык. Онда яшьләр үзләренең авылда торганда ролик төшереп, интернет селтәрләрендә лайк һәм караганнар иеп бер-бер менә ярышты. Хәтта икенче районнардан да катнашучылар булды. Дөресен әйткәндә, яшьләр арасында мондай креатив һәм хәлетле кешеләр булуы бик куанычлы һәм без артабан да улардан бу юнәлештә эшләйсәк. Безнең зур сарабары. Республика көненә арналган конкурс видеороликов Вайнов булды һәм шуның бүген еңүчеләрен без бүләкләргә дип сакырдык. Һәм бүгенге көндә асыл һавала бар авырулар вакытында без берәмтәп кенә хәзер үзебезнең еңүчеләрне котлап һәм бүләкләребезне таратып китәбез. Войнов видеороликов объявил мой край родной. Молодец, поздравляю. Алия, постоянно участвуйте в таких роликах и развивайтесь. Умуткурна Алия Сибай колледжынан килгән кызды тотып алырга булдык, чөнки уның масканы матур күренде. Алия, кайдан алырга ундай масканы? Син үзең эшләйеңме уларда? Үзең шуларда эшләп катаңмы? Юк. Ул масканы хатта Абдулгазы Хылыу дип алган. Әйдә, Кабмыш Хылыу дигәндә миңа эшләп бирәң. Әйдә. Ора миңа хәзер Павлов Алия маска эшләп бирә, ала бирә. Мин шуннан Кабмыш Хылыу булып китәм. Точно на башкирском языке. Давлетова, что не умеет разговаривать на башкирском языке? Умеют, просто с детства, с родными, с родителями мы разговариваем на русском языке. И то, что у нас в школе классы делятся на башкирский и русский класс. А ты в русский класс попала, да? По своему желанию попала в русский класс? Да. Это тебе надо было башкирский класс садиться, башкирский язык бы узнала, двуязычная была. У меня с детства была подруга, она была русской, из-за этого. Вот как русские подруги влияют на ваших детей. Тоталды, мына утыра Арсен Еркеев Айдарович. Мен уны ай бойына айданым. Кім ол мені пародировать етіп, онда өзінің Таштемір ауылында жүріп атқан бола екен. Парик киіп алған болған. Шул егетті специально бүгін сақырдық, еңгірдік, кейін біләңмі немесін, чтобы мен бүгін не тұтылғын үшін. Естіп мен мені электап онда Таштемір ойлап жүріп атам. Қадан өтсін? Это конкурс Вайновка қарағыда әлі. Ол точно мені электай тұқа саққына сәсі салырақ, но мен скоро тоже шулай бұрын өнді, кенің арқаңда. Демек, ол Самира біздің ондай конкурстарда қатнашып көрінген кешейін, деп. Самира, тебе большое спасибо за участие. Біз көруіміз бойынша асылып кеткен Самира уже грамотаның астында шыңғына пешіне шаптыра. Шуға оларды әртірек өздеріне қайтарайық. Самира, тебе приятного аппетита. Давай, пока. Тағым біздің қатнашушыбыз Юнир деген Бахадир егет. Ол өзіне бүгін патриот деген номинациялы грамота алды. Юнир, сен ысылап та өзіңді патриот деп санаймын. Не үшін сен патриот? Чөнки мен яратам өзімдің елімді. Афарин, кем генә яратмай икән ул үзенең илен. Ошондай егетләр үзләренең илдәрен яраталар. Калай һәйбәт булыр. Юнирның видеоролигын әгәр дә карасагыз, ул үзенең видеоролигында быелгы еңүнең 75 еллыгына арнап, хугыш вакытындагы еңү турындагы һәйкәлләрнең хатта видеоларын куйган. Һинең яшәгән ереңдә ундай һәйкәлләр күпме, Юнир? Бар инде тәкәт. Һин киләсәктә ундай һәйкәлләрне күбәйтү турында хыялланаңмы? Хыялланам. Киләсәктә кем булып эшләргә уйлайың? Әллә мин даже белмәйм. Беләң инде, хәзер архитектормы, берәй кем булып эшләячәксең инде, ондай һәйкәлләрне үзең эшләйң дә, апараң да куяң. Шулан гына күбәйтеп була. Башкасы никак. Или глава районы булып эшләргә туры киләсәк сиңа. Синең туган ягыңда, һин нинди авылда туган? Мен Рәхмәт авылында туган. Рәхмәт авылындагы памятникларны күбәйтеп ибәрәм дисәң, шул ике варианттың берен һайда. Глава районы булаңмы? Әллә ике вариант түгел, анда можно еще президент Российской Федерации булырга, глава республики булырга можно, или архитектор булырга можно, или сельсовет башлыгы хотя бы. Кайнын хайлайм? Глава районы. Илдар Тагирович, ишеттегезме? Мына туралы буласак Рәхмәт авылынан претендент сезнең урыныгызга карап, иҫләп куйыгыз. Фамилияң нисек? Харисов.
Харисов Юнир. Естігім. Харисов Юнир? Қайда қолыңды қыбай қайлы? Бізі ішкі түшкісің, поддерживать тұп тұрынды. Рахмат, рахмат. Қорқыр керек онан. Әттар, ештер мұнда. Всем привет, меня зовут Артем Камалов, и я победитель в конкурсе видеороликов «Обзелил мой край родной». Мой ролик под названием «Поход 40 километров до Мулдактау» получил номинацию «Юный эколог». Но в первую же очередь я хотел поблагодарить отдел по социальному развитию Абзелиловского района за то, что предоставляет участвовать в таких конкурсах интересных, творческих. В том числе благодарность тем участникам, кто смог проявить себя в этом творческом конкурсе. Если ты снимаешь ролики и тебе нравится, развивай свою творческую натуру. Еще раз благодарен отделу по социальному развитию Абзелиловского района и отдельно благодарен Гульнас Адгамовой, которая посмотрела этот ролик и показала его другим. Пока!